Сәлем, Бозатлык радиосында Тоттарча подкастының 2-нче сезоны. Исәнсез, хәерле көннәр. Хәерле көннәр. Май бәйрәмнәре узды, инде эшкә чыкты Россия. Ләкин шулай да без 9 май җиңү көне белән бәйле кайбер әйберләр турында сөйләшүне дәвам итәсе килә. 9 май алдыннан интернетта бер видео таралды. Анда балалар бакчасында булган йөреш. Төнесе хәрби формада, кем танкчы, кем учучы, кем шәфкать туташы дигәндәй, катыргы танк, очкыч ясалган балалар шушы катыргы тартма эченә кергән һәм ике кулы белән ике яктан ыштан күтәргән кебек итеп күтәреп атлый. Тәрбиячеләр балаларны чын солдатлар кебек марш ясап атлата, үзләре дә гимнастеркадан аякларын күтәреп, кулларын булгап чын күңелләреннән марш ясый. Әлеге видео интернетта шау-шу уятты. Ник катыргы табутлар да асып йөрмиләр, ник шәфкать туташлары гына, ник яралы, аяксыз, кулсыз булып киенмәгәннәр дигән комментарийлар калдырылды. Кыскасы, без бүген сугышны романтикалаштырып күрсәтү, ватанны ярату төшенчәсен коралга, хәрби көчкә табыну белән алыштыру, мәктәп балалар бакчалары гына түгел, бу эштә ата-аналарның да теләп катнашулары һәм гомумән 9 майның хәтер һәм дуга көне булудан күңел ачу бәйрәменә әйләнүе турында сөйләшербез. Мин күрмәдем ул видеоны. Вот менә мин ничек сөйләдем нәкъ шулай. Ярый. Юк, бу стандарт күренеш соңгы вакытта Россиядәге мәктәпләрдә, балалар бакчаларында моны уенга алып, бу караңгы, фаҗигале теманы романтиклаштырып, бу беренче һәм соңгы видео гына түгел. Ләкин беләсеңме, бу юлы менә бу күренешләр ничектер шомадан тыш кебек булып тоелды, чөнки менә бу теге Украинадагы барган вакыйгалар фонында быелгы җиңү көне әлбәттә төрле хисләр кичерергә мәҗбүр итте. Беренчедән, Путиннан ниндидер бер мөһим белдерү көтү бар идеме, мобилизация игълан итү имеш-мимешләре йөрде, яки киресенчә ниндидер бер җиңү турында белдерү булыр дип. Шуңа күрәме, менә шушы вакыйгалар фонында, яки анда мәсәлән Украинадан солдатлар табутлары кайту фонында балаларга хәрби форма кидерү, авыл урамнары буйлап Z хәрефе буялган машиналар парад уздыру, яки анда Ютазыда резина кимәләр парад уздыру, тагын да ныграк кринж дип әйтәм мисаңа инде. Шундый кебек булып тоелды. Менә сиңа ничек бу юлы? Бу милитаристик теманы эксплуатациялау, ул мондый көчле күренеш бүген генә башланмады, быел гына башланмады. Ул менә җиңүнең 70 еллыгыннан башланды. Бу ниндидер усал шундый идеология, менә сугышка бер төрле генә караш булырга тиеш, бу җиңү көненә карата, һәм менә дәүләт бу турыда шулай уйлый, һәм барыгыз да шулай гына уйларга тиеш, һәм шушы яктан гына сугыш темасы турында фикер йөртергә тиеш дигән, һәм башланды менә бу төрле тыюлар. Юкса ул безне булай да аңлашыла, фашизмны акларга ярамый, нацизмны акларга ярамый, аның билгеләрен күтәреп мактанып йөрергә ярамый. Ул булай да аңлашыла. Совет солдатының җиңүен киметеп күрсәтергә ярамый. Гади халык аны булай да аңлый, дәүләт моны инде канун буларак рәсмиләштереп кертеп җибәрде, үзенең бу темага карашын беркетеп куйды. Һәм әлбәттә дәүләт системасында эшли торган бөтен оешмалар моны үзләренә бу теманы тагын да ныграк күтәрергә, ныгытырга кирәк дип аңлады. Һәм иң шәп, иң көчле пропаганда ул бит инде мәктәптән башлана, мәктәпкә кадәр ул балалар бакчасында әлбәттә анда әле аңлап бетермиләр. Һәм хәзерге вакытта менә бу пропаганданың кульминациясе диек. Сораулар бу көчле пропагандага быел гына туа башлады, чөнки уйлый белгән кеше, фикер йөртә белгән кеше, интеллигенция дигәндә, менә Украинада шушы хәлләр барган вакытта, менә мондый бәйрәм дигәндә, туй бәйрәм баруын аңлап бетермәй. Кешедә диссонанс барлыкка килә. Һәм әлбәттә бу темада балаларны куллану, русча кощунство була, татарча мәгънәсезлек. Чөнки беренчедән бала ул бер нәрсә дә аңламый. Бу аның үзенең инициативасы түгел. Аның әле 18 яшы тулгач, 20 яшы тулгач бу мәсьәләгә позиция нинди буласы билгесез. Ул ата-ана һәм тәрбиячеләр кулындагы шундый корал.
Һәм әлбәттә аларны ниндидер Z хәрефләрен ясый торган флешмобларда куллану, сугыш формасын кидереп фотосессияларында видеороликлар төшерү, ул зур акылдан килми. Менә соңгы көннәрдә карыйм, менә шушы гимнастерка ки балаларны фотосессия ясау шулай ук популярлашкан икән. Хәтта ки яна Рөстәм Нәбиев, популяр блогер, армияда вакытында казармада ике аягын да югалтып кайткан егет, ир уртасы дигәндәй, хәрби кием киеп сугышка китүче формасында, сугышка китүче кеше кебек фотосессия уздырган. Дөресен әйткәндә, шулай ук теге төрле фикерләр тудырды ахры ул интернетта. Блогерларга минем бер сүзем дә юк. Анда аудитория нәрсә тели, нәрсә юта, нинди ситуациядан, нинди инфо сәбәптән соң кеше күбрәк килә, ул шундый контент куячак. Һәм аның теге мораль сәбәпләре, мораль нигезләре, ансы инде блогерның үзенең намусында диек, ул бәлки аны бөтенләй башка мәгънә белән куйгандыр, чөнки менә син әйттең, теге видеоны интернетта күргәчтен кулланучыларның күбесе ни өчен алар мәсәлән шәфкать туташларын гына күрсәтәләр, яралыларны күрсәтмиләр, ни өчен алар менә бу кылычларны гына күрсәтәләр, ни өчен сугышның башка нәтиҗәләрен күрсәтмиләр дип сорадың. Рөстәмнең фотосессиясыннан аңлашыладыр инде. Армия, менә бу хәрби тема, ул гел позитив романтика гына түгел, аның менә шундый нәтиҗәләре дә булырга мөмкин. Чөнки Рөстәмнең армия аркасында аяксыз калуын бөтен кеше дә белә, аның бөтен укучылар да, аны укымаган башка кешеләр дә белә. Мин асына бөтенләй кагылырга теләмим. Менә балаларны куллану, аңларга кирәк, бу хәрби кием, сугыш киеме, психологлар да язаны, ул балалар өчен кулланырга мөмкин әйбер түгел. Чөнки бу сугыш үлем китерә торган, ачлык, ялангачлык китерә торган фаҗига формасы бу. Сугышчылар бу формаларда үлә, аларны бу формаларда күмәләр. Син газиз балаңны, син аны бәлки сугышта күрмәсен дип үстерәсеңдер. Шушы форма белән ниндидер фотосессиялар ясыйсың, моннан ниндидер эмоциональ мәгънә алырга телисең. Бу акылсызлыкның бер формасы. Мин монда бернинди патриотизм да күрмим. Бу әти-әнинең ничектер аңлап бетермәве. Кайчаннан башлап тынычлык идеологиясе түгел, сугыш идеологиясе популяр була башлады, монысы да аңлашылмый. Дәүләтнең сәясәте аңлашыла, дәүләткә бу кирәкле, бер кирәкле идеология. Ни өчен җәмгыять моны астан үзе шулай күтәреп ала, монысы аңлашылмый. Чөнки ничә еллар буе әйтелеп килде, теге әбиләр бөтен аш сайын ишеткән бараймы, теге илләр генә тыныч булсын, сугышлар гына була күрмәсен. Менә кайчан бу риторика теге кабатлый алабыз дигәнгә әйләнде, монысы аңлашылмый. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Беләсезме, нәрсә турында бу көннәрдә уйлап йөрдем. Без 9 майны ничек уздыра идек ул дип. 9 майда нәрсә эшлидек? 1 майда, 1 майда бәрәңге утыртып өлгергән булсаң, 9 майда үй жуасың, утыртып өлгермәгән булсаң, яки анда һава торышы салкын булган булса, ничектер булган булса, бәрәңге утыртасың. Яңгыр яуса, үй жуасың. Һәм зиратка барып килү инде, иратлар зират җыештыра. Әгәр авылда исән ветеран булса, аны класска чакыралар, аның белән сөйләшү була, яки үзенә барып киләсең бер класс белән. Менә шулай узып китә иде, ниндидер зур парадлар да, ниндидер шау-шу да юк иде. Ветераннар үз күргәннәрен сөйли иде, һәм алар күргәннәр бер дә матур хикәя түгел иде, күңел ача торган хикәя түгел иде. Җылый-җылый тыңлый идек аларны. Һәм хәзерге авылларны карыйм да, теге Ютазының резин кимәләре искә төшә. Ой, без мәктәптә укыганда, без июмы идек, ул көнне безне 8 яки 9 май көнне безне матур итеп киендереп, авыл уртасындагы һәйкәл янына китерәләр иде. Чәчәкләр сала идек, ветераннарны котлый идек, шигырьләр сөйли идек. Минем истә ул теге ак бантиклар, кара итәкләр, ак блузкалар, җил була иде. Үскән инде булса куртка кияргә кирәк, теге шигырьне сөйләп бетергәч тиз генә ул ветераннар тезелеп утыра, теге ак яулыклы әбиләр анда
ак носки өстенә кара галош кигән бабайлар, теге эшләпәле бабайлар әле таяклар белән килеп утыралар. Һәм ул җылы бәйрәм иде, һәм син аңлыйсың, менә утыра ул синең күрше бабай, син теге алма алырга кергәч сине ай дип куып чыгара торган бабай, һәм бүген ул шундый йолдыз. Һәм син аңлыйсың, бу бит минем авылда, минем туган авылда яшәгән гади кеше, әмма аның артында шундый зур тарих. Синдә әлбәттә шундый зур хөрмәт уяна, әмма бу ничектер теге өстән китерелгән, өстән кушылган бәйрәм түгел иде, шундый гади теге җәмгыятьнең үзендә, җәмгыятьнең әгъзалары бер-берсенә мөнәсәбәтләрен формалаштыра торган шундый социум эчендәге гади мероприятие иде, чара. Соңгы тапкыр кайтканда авылга кунакка мин 9 май тирәсенә туры килдем. Анда әлбәттә хәзер башкачарак. Анда беренчедән менә бу бәйрәмгә мөнәсәбәтне формалаштыра торган ветераннар кимеде. Хәзер бу бәйрәмгә карата мөнәсәбәтнең нинди булырга тиеш икәнлеген дәүләт өстән әйтеп тора. Ни өчендер гап-гади авылда ул һәйкәл янына хәзер хәрби машина менеп кунаклады. Ни өчендер ул һәйкәлләр күбрәк карага буяла башлады. Безнең якта әле ул һәйкәлнең дә урынын кисәк кенә алыштырып куйдылар. Шуңа күрә минем өчен инде аның сакраль мәгънәсе инде кичә түгел. Димәк, һәйкәлне урынын күчереп була икән. Димәк, тарихны да күчереп язып була. Димәк, бу сугыш турындагы хәтерне дә үзгәртеп була дигән хис калдырды бу. Нәрсә әйтергә телим моның белән? Әгәр менә элек ветераннар исән вакытта без алардан ишетеп үссәк, алардан ишетеп бу сугыш турында үзебезнең карашыбызны булдырсак, ул сугышка карата мөнәсәбәтебезне булдырсак, хәзер бу ветераннар булмагач, безгә инде дәүләт сәясәте аңлата. Бу шундый сугыш, сезнең мөнәсәбәтегез шулай булырга тиеш. Әгәр алай түгел икән, бу дөрес түгел. Димәк, сез дөрес уйламыйсыз. Менә сезгә рәхим итеп менә шундый мәддә, яки штраф анда, яки ниндидер арест дип. Менә бу монополия ул узакка бара торган әйбер түгел. Булай саклап булмый, теге халыкның хәтерен булай итеп саклап яки формалаштырып булмый. Әлбәттә, бераз вакытка ул эшли торган конструкция, әмма менә син әйткән теге менә бу сугышка гаилә тарихыннан карау, үзеңнең әби-бабаларың тарихы аша искә алу традициясе ул тиздән кайтачак. Ягъни хәзер дә инде күпләр бу бәйрәмне парадлар яки ниндидер флешмоблар көне итеп түгел, нәкъ менә зиратларга барып, каберләргә барып, дуга уку, чәчәк салу бәйрәме дип кабул итә һәм шулай дөрес дип уйлый. Минем гел хурлап кына утырасы килми дигәндәй, менә бу кайбер Татарстан авылларында бик шундый син әйткәнчә җылы чаралар узган, мәктәпләрдә гади генә мәктәп формасы киеп, матур шигырьләр укып, матур җырлар җырлап, әмма теге ВКонтактега керсәң, авыллар буйлап ул гимнастерка кигән зур-зур хатыннарның урам буйлап йөрүләре яки өлкән яшьтәге ирләрнең, шундый корсаклы ирләрнең шулай киенеп йөрүләре, машиналар белән кычкыртып узулары, ирек күренеш инде, сәеррәк күренеш инде бүгенге көндә. Но мин мәсәлән, үзе сугышта булган, сугыш афәтен күргән кешеләрнең шулай кәмитләнеп йөрүләрен күз алдына китерә алмыйм. Чөнки сугыш ул чын, куркыныч әйбер, ул үлем. Әмма икенчедән менә шундый караңгы темалардан диек инде. Үлем белән бәйле темалардан романтик контент ясау җайлырак. Ул ничектер үзенең шул караңгы ягы белән кешеләрне үзенә бик тарта. Менә сугышка димәк, төрмә романтикасы. Балалар, яшүсмерләр аңа бик нык тартыла. Төрле җырлар языла, төрле кыйссалар сөйләнелә. Юкса барыбыз да белә моның никадәр авыр, никадәр куркыныч тема икәнен. Сугыш белән дә шулай ук. Әллә кеше психологиясе шулай төзелгән. Ул андагы үлемнәр яки гарипләнүләр турында уйларга теләми, нәкъ менә аның ниндидер булачак җиңүгә, булачак җиңел тормышка бер баскыч дип карый. Бәлки шундадыр сәбәбе.
Менә син әйттең ише, төрмә романтикасы, башка төрле начаррак әйберләрне шулай романтикалап күрсәтү дигәндә, Идел Реали күптән түгел бер егет турында материал эшләгән иде. Аңа 17 яшь, ул әле 11 класста укый һәм ул мәктәпне дә тәмамлау белән армиягә барырга уйлый һәм әгәр аны чакырсалар, ул Украинага барырга да каршы түгел. Һәм моны нәрсә дип аңлата ул? Без Украинаның күп өлешләрен яулап алачакбыз. Без инде илдән көлүләрне, илне мыскыл итүләрне бик күп түздек. Хәзер без реванш алып, безгә ниндидер гамәлләр кылырга кирәк дип фикер йөртә икән бу егет. Моңа карата балалар һәм яшүсмерләр психологы Дина Палеха нәрсә ди? Бу бала үзенең ниндидер үстәнгәнлеген эзли һәм менә шушы вакытта аларның ниндидер бер зур, ниндидер бер шундай сиңа юнәлеш һәм терәк була торган нәрсәдә булса эзли. Һәм бу булырга мөмкин дин, бу булырга мөмкин ниндидер неформаль субкультура, һәм бу очракта бу егетнең менә шушы Россиянең көчле булуы, Россиянең кораллы булуы һәм менә шуңа аның ышануы, менә бу әйбер мәктәп кулында дип әйтимме, дәүләт кулында ул коралга әйләнә. Менә бу уңайдан Азатлыкта чыккан иде бер мәкалә, менә шулай милитаризм һәм балалар турында. Анда мәгариф белгече Марат Лутфуллин Россия мәктәпләрендә укучыларга милитаризмны сеңдерү чаралары көчәячәк диде. Һәм шул ук вакытта менә бу темага минем дә сөйләшәсе килә. Ватанпәрвәрлекне милитаризм белән бутарга кирәкми ди ул. Алар икесе ике әйбер. Әлбәттә, мәктәптә ватанпәрвәрлекне тәрбияләргә кирәк. Илнең байрагын күтәрүдә начар әйбер түгел, ләкин илгә мәхәббәтне үзенә хөкүмәт үзенә монополияштырырга җыена. Ләкин моңа аның хакы юк. Мин дә әлеге ватан кешесе, ватанпәрвәр, ләкин илемнең язмышын башкача күрәм. Кызганычка, бу сайлап куелган хөкүмәт түгел. Бездә бит сайлау да юк. Әлеге системда чын сайлау булырга да мөмкин түгел. Бу бик тирән мәсьәлә. Мин әле ватанпәрвәрлек тәрбияләү өчен яңа чаралар кертелер дип көтәм. Аның нигезендә милитаризм булыр дип уйлыйм. Чөнки ватанпәрвәрлек турында сөйли башласаң, анда бик ватан сугышы, башка сугышлар күрсәтелә. Ватанпәрвәрлек ул сугышып йөрү генә түгел. Урамнарның чиста булуы, тырышып эшләү, тәртип саклау, белем алу, булар барысы да ватанпәрвәрлек. Әгәр син Россия кешесе икән, син тырыш, үрнәк бул, синең эш нәтиҗәсе югары дәрәҗәдә булырга тиеш. Шул вакытта минем ил дип мактанып була. Мәсәлән, безнең ноутбукларны, смартфоннарны кем ясый, күлмәкләрне кем тегә, машиналарны кем ясап бирә? Ватанпәрвәрлек шул ул ди белгеч. Бер яктан караганда, бездә теге патриотизм, бик милитаризмга әйләнеп бара дибез, ләкин шул вакытта без чынлап та бит ватанпәрвәрлекне тәрбияләргә тиешдер без бит инде улаймы? Мәктәпләрдә андый әйбер булырга тиеш, мәктәптә булмасынмы, гаиләдә булмасынмы? Ул нинди рухта булырга тиеш? Иң җайлы рух әлбәттә шушы милитаризмны тәрбияләү. Чөнки монда бик күп көч салу, бик күп аңлату эшләре алып бару кирәкми. Бер-ике эмоциональ кнопкага бастың, всё, синең уже солдат әзер. Айруча хәзерге заманда яшүсмерләрне алсак, алар сугыш ничек күз алдына китерә? Фильмнар аша, компьютер уеннары аша. Әлбәттә, монда риторика янында илне үстерергә кирәк, чиста һава, чиста су булдырырга кирәк, экологияны яхшыртырга кирәк, фәнне үстерергә кирәк, техник яктан алга китәргә кирәк дигән акыл башларының фикерләре ул әлбәттә ишетелми кала. Менә бу фәнне үстерер өчен күп еллар кирәк. Экологияны үстерер өчен, технологияларны үстерер өчен бик күп еллар һәм бик күп көч кирәк. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Һәм менә тагын бер әлегә баягы үзебезнең яшьлекне искә төшереп дигәндәй, мәктәптә укыган вакытларны искә төшергәндә, ул вакытта 90-нчы еллар дип әйтик инде, төбәк компоненты көчле иде мәктәпләрдә, Татарстан тарихы, менә Башкортстан тарихы укытыла иде, Башкортстанның әдәбияты, мәдәнияте, тарихы укытыла иде, аерым дәрес керә иде. Һәм ничектер менә анда үзеңнең җирең турында күбрәк белү, үзеңнең җирең өчен нәрсәдә булса, яхшы әйбер, матур әйбер ясау алга сөрелә иде. Һәм бу ничектер кешене теге пацифистрак итә иде дип әйтимме соң инде. Менә шулай тыныч тормыш
жайлау, тыныч тормыш коруга күбрәк итерә иде. Менә хәзер әлегә кадәр ул проблема дәреслек мәсьәләсе име. Татарстан үзенең дәреслегендә ясый алмый, чөнки аны Мәскәү аша гына ясап була хәзер. Бу да үз өлешен кертәдер дип уйлыйм. Кеше ватан төшенчәсе юкка чыгып бара. Кеше ватан төшенчәсе юкка чыгып бара. Аннары шул кеше ватаныңны барыбер шул урыс призмасы аркылы карау бара. Менә бу азсанлы халыклар үзләрен менә бу русский мир картинасына ничек тә сыйдырырга тырышалар. Ягъни без дә сезнең белән дип әйтергә тырышалар. Хәзер бөтен игътибар дөньяда менә бу русский мир дигән әйбернең нәрсә икәнен аңлату, аның конкрет образын тудыру өчен китә. Бөтен көч шуңа китә. Һәм инде әлбәттә милли телләрне саклау, үстерү темасы монсы читтә кала. Ул артка күчә. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Күптән түгел Ләйлә Фазлыева, Татарстанның премьер-министр урынбасары, диде, Татарстанда хәрби патриотик тәрбия эшенә үзгәрешләр кертеләчәк дидеме? Аерым алганда патриотик чараларга яшьләрне күбрәк җәлеп итү, аларны теге эзләү эшләрендә катнаштыру, барыш поисковый отрядлар инде. Һәм студентларның хезмәт отрядларын республика икътисадына бәйләп эшләтү карала дигән. Шулай ук мәктәпләрдә һәм укытучылар белән эшләү көчәячәк, методик үзгәрешләр кертеләчәк ди. Бер ягдан караганда, менә бу яшьләрне ничектер җыеп, ниндидер файдалы эшләргә җәлеп итү бердән начар түгел, име? Шул ук вакытта анда уларга хөрмәт күрсәтү дигәндәй без электә үзебез дә жюри идек. Отын ярырга, анда картларга, анда өйләрен, идәннәрен җуарга, нитергә. Ләкин икенче яктан караганда, әлбәттә бу милитаризмны алга сөрүгә кайтып калыр дигән шик бар инде. Татарстан бу яктан бит ул булай да калышмый. Мин анда нәрсә үзгәртергә кирәк икән бөтенләй аңламыйм. Чөнки бездә ул булай да бар теге аҗаганнар, ГТО нормаларын тапшыру, ул теге дасафларга керә микән, юк микән, аларда да ниндидер анда чаралар узып яталар. Монда ниндидер үзгәреш булыр дип уйламыйм. Ул бәлки көчәер. Безнең балачак бер төрле узган диярсең. Мин дә теге әбиләргә сулар ташушыны хәтерлим. Теге ярдәм итәргә тырышуны. Ул хәтта әле теге мәктәптән кушкан, укытучы кушкан буенча түгел. Шулай кирәген аңлап. Әлбәттә моңа күп очракта теге мәктәп тәрбиясе, гаилә тәрбиясе ярдәм итә. Без бит инде теге әдәбияттан да шундый укып үскән. Теге Тимур һәм аның командасы дип, ул теге идеология әдәбияты булса да, аның файдалы тәрбияви моментларда күп. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Минем бу подкастны психолог Елена Кузнецова сүзләре белән тәмамлыйсы килә. Ул аны былтыр ук әйткән булган, 9 май алдыннан әйткән булган. Балалар хәрби формада йөрергә тиеш түгел. Сугышта катнашкан безнең бабаларыбызның күпчелеге өчен бу үлем киеме булган. Балаларга менә мондый әйберне күрсәтү әле иртә. Балаларга тормыш турында кием алырга кирәк, үлем турында кием түгел. Менә шул. Сау булыгыз. Татарча подкастларны сез azatlıq.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык платформаларында, YouTube видео хостингында һәм күп кенә музыкаль платформаларда тыңлый аласыз.